Иске гәзиттердә халык язмышы, ил тарихы. Уларда шул заманда яшәгән күп кешеләрнең исем шәрифләрен осратырга мөмкин. Мәсәлән, Златоуст өязе Өфе губернияһы, Мәсәгут почта бүлексәһе Арый авылының Мулла Әхмәтшин шәхси китапханаһына Башкорт гәзитен язырткан икән. Архивта 1917 елның 16 августында уга ебәрелгән хан хакланган. Шулай ук Галия мәдрәсәһенең ректоры Зыя Камалетдинов та Башкорт газетының укучысы булган. Почта бүлексәһе уга Өфе калаһы Никольская урамы 2-3 ханлы йортка гәзиттәр ебәреп торган.